Халкыбызның мәдәниятен, рухи дөньясын, дәрәҗәсен билгели торган театр сәнгате милләтебезнең казанышы һәм шиксез горурлыгы. Бүгенге көндә театрларыбыз милли традицияларын югалтмыйча, шул ук вакытта заманча алымнар белән дә яңа премьералар иҗат итә. Шундыйларның берсе әле күптән түгел Кәрим Тинчурин исемендәге Татар дәүләт драма һәм комедия театрында булып узды. Илдар Юзеевның әсәре буенча куелган Гашыйклар тавы исемле спектакль аяусыз сугыш елларына туры килгән бер чор кешеләре турында сөйли. Әлеге премьерада безнең иҗат төркемендә булып кайтты. Илдар Гафур улы Юзеев күренекле татар шагыйре, танылган драматургларның берсе. Дистәдән артык комедия, драма, трагедиялар авторы. Кәрим Тинчурин исемендәге Татар дәүләт драма һәм комедия театры бинасында булып узган премьера әдипнең дә, шушы әсәрне сәхнәләштергән режиссерның да бу урында яшь талант Резида Гарипованы әйтеп үтү һәм талантлы артистлар төркеменә дә мактау сүзләре бүләк итү бик урынлы булыр. Зур омтылышларының матур нәтиҗәсе үрнәге итеп кабул ителде. Шунысы куанычлы. Менә әгәрдә һәрберсен генә олыгайны һәрберсе җырлый белә, бии белә, гармунда дисеңме, корайдамы шундый уен коралларына уйный беләләр. Менә шунысы шатландыра. Siz Tataristan'dan değil, şulay mı? Evet. Tomuşum bilen Başkırtistan'dan. Илдар Юзеевның пьесалары оригиналь сюжетка кырылуы, шигырилеге, романтик пафосы, оптимистик рухы белән җәлеп итә. Әдипнең әлеге Гашыйклар тавы повесть поэмасы язмышлары аяусыз сугыш елларына туры килгән аерым бер чор кешеләре турында сөйли. Минем яшьтәшләр инде, яшьләр күбрәк телевизордан карыйбыз, төрле хәзер бит инде мәхәббәт дигән булып инде төрле күп әйберләр күреп бетердек. Саф илаһи мәхәббәт көтә белү, төрле язмыш авырлыкларына очрау, аларны матур иттереп җиңә белү. Менә шушылар Илдар Юзеевның әсәрендә бик матур чагылган. Гашыйклар тавы чиста, саф, дәртле, борынгы риваятләрдә генә сөйләнгән мәхәббәт тарихы. Бер-берсен үзелеп сөйгән ике яр Мөнирә белән Сәид Гашыйклар тавы дип аталган серле урында мәхәббәтләрен вәгъдә белән беркетәләр. Ләкин үз вәгъдәсен бозучыны Гашыйклар тавы гафу итәрме? Табигать кочагында яралган мәхәббәт һәм гаҗәеп хисләр ташкыны. Безнең менә бу спектакльдә иске заманда бик күп булган һәм бу бик тә сөендерә. Менә чисталык дигән төшенчәләр, яктылык, менә алар бу спектакльдә минемчә бар дип уйлыйм. Яратырга бер кайчан да җиңел түгел. Хәзерге вакытта да төрле киртәләр була. Менә теге чорда инде әлбәттә идеология белән бәйле төрле киртәләр булган, төрле тарихи вакыйгалар яраткан кешеләрне аерган. Менә бу спектакльдә дә инде сугыш аркасында безнең геройлар бер-берсе белән аерылалар. Сәхнә әдәбияты театр сәнгате белән тыгыз бәйләнештә яши. Шунлыктан аерым пьесалар буенча куелган спектакльләр режиссер, артистларның эшчәнлегендә, драматургда әдәби эстетик үзенчәлекләрен ачарга ярдәм итә. Үсеп килүче яшь буын талантларның бу тамашалары театр эшчәнлегенең өметле киләчәгенә басым ясый. Искиткеч талантлы яшьләребез барсы да. Чөнки алар барсы да безнең Рәшит Муллагалич укучылары, безнең баш режиссерыбызның укучылары. Алар бик талантлы. Менә ничә ел алар бирдә эшләр, инде 5-6 ел бирдә эшләр имен. Һәр бер спектакльләре бәйрәм.
Керісінше хәзер біз олардан үйренеміз, алар бізден түгел біз олардан үйренеміз. Чөнки хәзер бит оқыту системасы да башкачарак бөтенләйме. Без яшьләр белән бик горурланабыз. Алар кеше буларак та әйбәт, артист буларак та әйбәт. Җырлыйлар, бийләр, шигырь сөйлиләр. Менә нәрсә кирәк, шуны эшлиләр барысында. Алар акробат та, алар барысы да. Без яшьләребез белән горурланабыз. Театрыбызның Аллага шөкер, киләчәге бик зур. Театрда яшьләр бар икән, киләчәк бар дигән сүз. Шуңа күрә бу безнең өчен бик зур шатлык. Менә мин сөенеп киләм карарга аларның уеннарын.